Татар информ 1990 жылдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Hayırlı kеш, hürmetli тамашачылар, muhterem millettaşlar, dostlar, туганнар. Sizne şuşu көркем мәхәббәт сәнгать бинасында Татарстанның ат казанган артисткасы, популяр композитор, автор башкаручы, танылган журналист Тәслимә Низаминың иҗат кичәсендә күрүебезгә шиксез шатбыз. Бүген рәхәтләнеп, Тәслимә Низами иҗат иткән җырларны тыңлап, хузурланырсыз, яшьлегезгә кайтып килерсез. Һәм инде дуслар, без сезнең көчле алкышлар астында бәйрәмебезне башлыйбыз. Ялгышасың булыр җиңелгенә, бара диеп артист тормышы. Өйт бирми Ходай бәхетләрне, шуңа моңлы минем тавышым. Бу дөнья куласа, бер әйләнә, бер баса, нишләр иде икән җаным, җанга моңнар тулмаса. Бу дөнья куласа, бер әйләнә, бер баса, нишләр иде икән җаным, җанга моңнар тулмаса. Кем күкрәгеннән далалардан, Урал таудан ингән бар моңам. Йөрәк авазыңны халкым җырга салам, җырлап туа хәтта һәр таңым. Бу дөнья куласа, бер әйләнә, бер баса, нишләр иде икән җаным, җанга моңнар тулмаса. Эх, дөнья куласа, бер әйләнә, бер баса, нишләр иде икән җаным, җанга моңнар тулмаса. Җырым белән сиңа тамашачым, сөйлим бары язмыш серләрен. Кайгы шатлыкларда уртак булыр, типкән чакта минем йөрәгем. Бу дөнья куласа, бер әйләнә, бер баса, нишләр иде икән җаным, җанга моңнар тулмаса. Эх, дөнья куласа, бер әйләнә, бер баса, нишләр иде икән җаным, җанга моңнар тулмаса. Нишләр иде икән җаным, җанга моңнар тулмаса, җанга моңнар тулмаса. Бик зур рәхмәт, дуслар, бик зур рәхмәт. Чөнки бүген бәйрәм. Инде бәйрәмнең асылы һәм инде бәйрәмнең сәбәпчесе барыгызга да таныш булган, татар-башкорт дөньясына таныш булган һәм инде яраткан шәхес, популяр композитор, автор башкаручы Тәслимә Низами. Бу исем безнең тамашачыларыбызга күптән таныш. Әмма ләкин җәмәгать, менә бу бәйрәмнең асылы шунда, чөнки тамаша залына җыелган безнең инде Тәслимәнең туган яклары Сабадан килгән кунакларыбызны алкышлап алыйк әле. Рәхмәт, шундый талантлы, күп кырлы талант ясын дөньяга биргән өчен Саба. Зур итеп рәхмәт.
Telaşehir rayonu Şetke Oğlu'ndan gelen konaklarımızga, tuğanlarımızga güçlü alkışlar. Hem de zal dolu tanılgan jurnalistler, şairler, alarga da güçlü alkışlar cemaat. Çünkü barısı da Teslime Nizami'nin icatdaş dostları, yakın dostları. Bu şahıs turunda uzaklap, tefsillep, kişileri boyuna söylep durup bula emmediler ki cemaat. Bu kişinin asılı şunda, az sözlü, köp işlerge yaratatırgan. Hem de Tatar Başkırt sanatında bu şahısның, bu kompozitorның, bu şagirenin jırların jırlamagan artist var mı eken? Mana bugün özünüzde şunun dalili bulursunuz. Ben hazır bik rahatlanıp sözlü uzakka sözbisi sahnemiz türüne, beyram sahnesinin türüne bir konağımızdan şakırasım kile. Kışlar alkışlar, hem de asıllardan asıl talantlı kızımız, asıl yar sahnede. Rəhmət.
Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Менә бүген барчабызда рәхмәт Җавит абый. Барчабызда шушындый матур бәйрәм киченә җыелдык. Тәслимә апабызның, Тәслимә Низаминың шушы матур иҗат бәйрәменә җыелдык барчабызда. Тәслимә апа ул гаҗәеп шул хәтле талантлы шәхес. Ул шушы дөньяның матурлыгын, гүзәллеген күрә белеп, безгә, сезгә үзенең шигырьләре, җырлары аша җиткерә белердәй сизгер күңелле, сизгер йөрәкле кеше. Аңа шушындый матур җырлары, искиткеч, мәгънәле, тормышчан шигырьләре өчен чын күңелемнән рәхмәт әйтәм. Һәм инде үземнең чыгышымны дәвам итеп, шулай ук Тәслимә Низами сүзләренә Марат Мухин иҗат иткән иң матур җырларымның берсен бүләк итеп узасым килә. Җиләкле матур җәйләрне узатып җырлыйк әле. Кура, җиләк! Урманына кура җиләкләре өзәргә уралык без хисләр буранына яшьлек төсе чыксын йөзләргә бер җиләкне икәү бергә өзеп ашыйк әле әйдә бүлешеп кура җиләктәме иреннәрдә Җиләкебек татлы сөю дөнья яме бүген күңелдә безнең җаннар әллә уртак инде син миндәме әллә мин синдә бер җиләкне икәү бергә өзеп ашыйк әле әйдә бүлешеп кура җиләктәме иреннәрдә бер җиләкне икәү бергә өзеп ашыйк әле
Asıllardan asıl yar. Рәхмәт бик зур. Тәслимә Низами. Рәхмәт. Зур рәхмәт дуслар, алкышларыгыз өчен, чәчәкләрегез өчен, әле мондый матур мизгелләр күп булыр. Чыннан да бүген тамаша залына Тәслимә Низаминың иҗатын хөрмәт иткән, аны яраткан тамашачылар килгән, аның җырларын тырнап, тормыш мәшәкатьләрен онытып, рәхәтләнеп, йөрәкләрегезне ялалып, 3 сәгатьтән артык шушы залда утырасыгыз бар. Чөнки җәмәгать сәнгать осталарының монда шуты чамасы юк, барсы да яраталар, барсы да хөрмәт итәләр. Чөнки Тәслимә Низами шундый. Аны хөрмәт итмичә, яратмыйча мөмкин түгел. Менә җәмәгать нәрсә әйтәсе килә? Тәслимә Низаминың аның җитешмәгән җире юк. Аның җыр язмаган шәһәре, авылы юк. Менә шуның дәлиле тагында җәмәгать. Вәгъдә иман алкышлап каршылыйк әле. Талантлы яшьләребезнең берсе Биектау егете, Рәшит Вахапов исемендәге фестиваль лауреаты Илнар Сабирҗанов. Her divarı tarih taşın, Күпмезләр арбатта, Моңнары тула, Исләре ташый, Баш әйләнә кайчакта. Виват Мәскәү, туган халкым, Гүзәл шәһәр ул башкала. Зур илемнең күкрәгеннән яшәү чишмәсе башлана. Виват Мәскәү, туган халкым, Гүзәл шәһәр ул башкала. Зур илемнең күкрәгеннән яшәү чишмәсе башлана. Тугыз вокзал чакларында миллионлаган язмыш. Халкы Мәскәүгә ымтыла, кайнап тора булдырмыш. Виват Мәскәү, туган халкым, Гүзәл шәһәр ул башкала. Зур илемнең күкрәгеннән яшәү чишмәсе башлана. Виват Мәскәү, туган халкым, Гүзәл шәһәр ул башкала. Зур илемнең күкрәгеннән яшәү чишмәсе башлана. Мәскәү Рәсәйнең йөрәге, Бөек акыл синдә куәт. Җир шарында бар илләрне матур яшәргә өйрәт. Виват Мәскәү, туган халкым, Гүзәл шәһәр ул башкала. Зур илемнең күкрәгеннән яшәү чишмәсе башлана. Виват Мәскәү, туган халкым, Гүзәл шәһәр ул башкала. Зур илемнең күкрәгеннән яшәү чишмәсе башлана. Яшәү чишмәсе башлана. Илнар Сабирҗанов. Илнар, шыгалы бер генә соравым бар. Син бу җырны Мәскәүдә җырлаганың бармы? Бармы? Бар. Нәрсә диделәр? Молодец, малай диделәр. Рәхмәт, урыслар тыңлаган икән. Татар булса әфәрин диярие.
Ну, әйбәт жыр язған бит Тәслимә, Сөзде жоқ жамағат, шыннан да Мәскәү матур, Қазаннан қала. Яхшырақ. Зор етіп рахмет достар. Мына Тәслимә Низаминың тағында бір яқшы сифатын айтып кетейм әлі. Күпме юбилей кешелері алып барғаным болды. Әмма да лекин жамағат, мына шушы сәхнәдәме, башка сәхнәдәме, әлі Перим өлкәсеннән, Лысвы қаласыннан килеп жырлаган кешеләрнең булганы булмады. Менә кая барып ирешкән, кая барып җитешкән Тәслимә Низами, бу җәмәгать дуслык җепләре. Алкышлап каршылык сәхнәбез түрендә кунакларыбыз Перим өлкәсеннән килгән Лысвы шәһәре кунаклары, бәхет ансамбле кызлары һәм җегетләре. Алкышлар аларга. Шақырым, Қазан Лысва арасы, Мин татарның Уралдағы бір мұлы сандуғашы. Урал тауы қойы урман жәннәт тұрған жеребіз, Саф татарша сөйләшәбіз, ғазиз туған телебіз. Урал тауы қойы урман жәннәт тұрған жеребіз, Саф татарша сөйләшәбіз, ғазиз туған телебіз. Шаубайылғасы балықлы, урманда гімбәжиләк, бізде байлықлар жетерлік, жиябыз шилек-шилек. Урал тауы қойы урман жәннәт тұрған жеребіз, Саф татарша сөйләшәбіз, ғазиз туған телебіз. Урал тауы қойы урман жәннәт тұрған жеребіз, Саф татарша сөйләшәбіз, ғазиз туған телебіз. Жырлый әлі, бірні түгел икені, бізде матур бай яшейбіз, сіз дусларым шикелі. Урал тауы қойы урман жәннәт тұрған жеребіз, Саф татарша сөйләшәбіз, ғазиз туған телебіз. Урал тауы қойы урман жәннәт тұрған жеребіз, Саф татарша сөйләшәбіз, ғазиз туған телебіз. Саф татарша сөйләшәбіз, ғазиз туған телебіз. Саф татарша сөйләшәбіз, ғазиз туған телебіз. Бәхет ансамблі, солисті Рүстәм Батыршин. Саф татарша бит җәмәгать, үзебезчә тыңларга рәхәт, колакларны иркәли. Менә Тәслимә Низами дигәч, тагында саба якларына кайтып киләсе килә җәмәгать. Шуннан да Тәслимәнең шундый бер җыры бар. Ул аны дөнья булган җәвид төрле вакытлар була, авыр вакытлар була. Кемгә барып сыйынырга белмәгән чаклар була. Һәм шул вакытта сиңа җан ретерлек сүзләре белән ярдәм кулы сузып сине шушы сазлыктан чыгара торган бер кеше була. Һәм менә махсус шушы ханымга, ул бүген бәлки залдадыр, әмма дә ләкин сабалар бу кешене яхшы белә торгандыр. Бу сүз Рәшидә Рафиq кызы турында бара. Һәм менә мин әллә залдамы? Аңа Тәслимә рәхмәтләрен юллап бетерә алмыйм. Һәм дуслар, мин сәхнәбез түренә шулай ук саба егете, сабалар талантларга бай төбәк. Шуңа күрә дә соңгы вакытта гына популяр композитор, данлыклы егетләребезнең берсе Айдар Тимербаев һәм аның бер туган абыйсы Ханиф Тимербаев сәхнәбез түрендә. Әҗер исеме
Рәшидә Кәй дип атала. Бигрәкләрдә кешелекле йомшак синең күңелең, саулык булып сиңа кайтсын калган һәр изгелегең. Күңелеңнең һәр кылында әллә мин язмыш микән, милләтемнең күңеле нур, Рәшидә Кәй син икән. Күңелеңнең һәр кылында әллә мин язмыш микән, милләтемнең күңеле нур, Рәшидә Кәй син икән. Кояштай балкып торасың кияусу күлмәгеңне, Ходай кабул итсә иде синең һәр теләгеңне. Күңелеңнең һәр кылында әллә мин язмыш микән, милләтемнең күңеле нур, Рәшидә Кәй син икән. Күңелеңнең һәр кылында әллә мин язмыш микән, милләтемнең күңеле нур, Рәшидә Кәй син икән. Рәшидәләр бармы? Әйдә бии болабыз, кызлар, әйдәгез әле ялындырып тұрмай әле. Әйдәгез. Кызлар, әйдәгез инде мотор жүрді кызлар. Әйдә инде. Жыр бітәбек бейімші қоласы. Алқышқа қаразарыңдан ішіп бейді. Рәшидә Кәй. Рәшидә параша. Сәңгәр күзләрең нур сибә, син йылмайган чагында, каләм кызы йолдызысың Татарстан таңында. Күңелеңнең һәр кылында әллә мин язмыш микән, милләтемнең күңеле нур, Рәшидә Кәй син икән. Күңелеңнең һәр кылында әллә мин язмыш микән, милләтемнең күңеле нур, Рәшидә Кәй син икән. Милләтемнең күңеле нур, Рәшидә Кәй син икән. Рәшидә Кәй син икән. Ханиф Тимирбаев. Саба. Кім берді шәшәкні? Рәшидә Кәй үзе. Рәшидә апа, рахмат бик зор. Алқышлар жамағат. Міне, шушы жыр мақсус Рәшидә Рафиқ қызы сізге бағышлап язылған. Рахмат Рәшидә апа. Соңғы бірді болыңыз. Ханиф, ашықма, сен Рәшидә Кәйді бик талпынып жырладың да, өзіңнің хатынының исімі нешек? Зөлфия Кәй, әнә отыра қызыл күлмәктә. Біздің хатындар бір исемдә бит Җавид. Шул Зөлфиядыр инде, нормальный, ақыллы булган уңган ир Зөлфиягә өйләнә. Так, бу кемне мактый, мине үземме? Юк, үземне мактыйм. Аллага шөкер. Но Зөлфиягә багышлап җыр яздырасыңмы? Тырышабыз. Тәслимәдән. Тырышабыз. Миңа да биресең, мин дә җырлыйм. Ярар, шыгымын бергә күтәрәбез. Моңсыз сабалар чабылды. Бір куплет яздым мен Зөлфия турында шигырь биреп карарбыз әле, ярамы? Ярар, икенчесе. Укып күрсәтимме соң? Әйдә. Кулымдагы йөзегемнең исемнәре Зөлфия, булай җырлап сөйләп җөрсәк, белмим, тияр микән пенсия? Күтәрәләр әле. Ярар, бик Ханиф рәхмәт. Тимирбаев. Исән сау буласыз. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, сәхнәбез түренә Сабадан килгән кунакларыбызны чакырырга вакыт җиткәндер. Рәхим итегез, Тәслимә Низамины котлар өчен сүз Саба муниципаль районының мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Фидаил улы Загидуллинга һәм шулай ук Саба Дулкыны радиосының директоры Әлфия Галимҗан кызы Мубарак Зановага рәхим итегез. Хөрмәтле кунакларыбыз, көчле алкышлар.
каршы алыйм. Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, Тәслимә Низами, сәхнәбез түренә рәхим итегез. Көчле алкышлар сәхнәбез түрендә. Бүгенге кичәнең сәбәпчесе, Татарстанның атказанган артисткасы, популяр автор, башкаручы, шагыйрә, журналист Тәслимә Низами. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, мөхтәрәм Тәслимә апайыбыз. Без бу кичәгә бик сөенеп, шатланып, горурланып килдек. Чөнки Тәслимә апайыбыз ул безнең бәләкәй генә булган Саба районын республикада кояш нуры кебек сибеп таратучы кешеләрнең берсе. Без рәхмәт. Әлбәттә, радиодан һәр даим аның җырларын ишеткәндә без горурланабыз. Чөнки ул һәрбер җырында Сабаны, безнең туган ягын ул искә ала. Сезгә без сәламәтлек, әлбәттә, гел шушындый шат, мөлаем, матур булып калуыгызны телибез. Һәм рөхсәт итегез. Районыбыз башлыгы Рәис Нургалиевич Миннаханов исеменнән, шәхсән үземнең исемнән, барлык мәдәниятне сөюче, мәдәниятта эшләүче халык исеменнән сезгә менә шушы бүләкне тапшырырга һәм яңадан бер кат саулык, сәламәтлек теләргә. Зур рәхмәт сезгә. Бүләкләрне биргәнче сөйли торыйм. Иванга биреп кергәне, мин кергәндә бүләкне. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Күп кенә җирләрдә булганда миңа сорау бирәләр. Сез байлар сабасында яшисез. Ә менә Саба кайсы ягы белән бай соң ул диләр. Татар дөньясына, татар әдәбияты галиме Әбрар Кәримуллинны биргән. Татар театрына, сәнгатебезгә үлемсез әлмәндәрне биргән Шәүкәт абыйларның данын хәзер татар эстрадасына йөзләрчә җырлар бүләк иткән Тәслимә Низамилар дәвам итә. Менә без шушындый шәхесләребез белән бай. Казан артында сөйләүче Саба дулкыннары, Дулкын радиосы һәм аның меңләгән тыңлаучылары исеменнән без үзебезнең яраткан җырчыбыз, композиторыбыз, райондашыбыз, данлыклы журналист Тәслимә Низамига озын гомер, рәхәт тыныч тормыш, 4 баласының игелеген күреп, бик күп матур җырлар язуын теләп калабыз. Бәхетле бул, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, якташлар. Шайтып зурлап килүегез өчен, чынлап әйткәндә мин көтмәгәндәем инде. Көтелмәгән бүләк бигрәк тә матур һәм истәлекле була. Тәслимә Низами һәм Саба кунаклары. Менә шулай тыйнак кына, әкрен генә үз эшен җиренә җиткереп башкаручы Тәслимә Низами ниһаять сезнең каршыгызга чыгып күренде. Әмма ләкин дуслар, беләсезме, Тәслимәне тагын бер нәрсә сөендерә, шатландыра. Менә катнаш гаиләләрдә балаларның татар җырына мөкиббән китеп, татар җырын өйрәнергә теләве чыннан да минем өчен зур шатлык, зур куаныч ди. Һәм менә ул Рамил әфәнде белән Любовь Васильевнага карата хөрмәтен һәм инде аларның балаларының татар җырын үздереп җырлавы чыннан да бүген дә сезнең күңелләрегезгә хуш килер. Алкышлап каршы алыйк. Биектау музыка мәктәбеннән Зарина Габайдуллина. Рәхим итеп каршы алыгыз. Көшімнен Тузғанақлар, емрі тузғанақлар, бала шағын иске түшірдім. Тузғанақ, бала шағы мұңнары, Тузғанақ дей тұзғы ғымырым,
адашып кетсен деп өре идік аңыдың білен Вақытың һәм алтын бала шақтың керек атымаслығын мен білем Тузғанақ бала шағым аңнары Тузғанақ дей тұзғый ғымырым Еллары тузғанақ бала шағым аңнары Тузғанақ дей тұзғый ғымырым Еллары Тузғанақлар шары қаршылады Бұлындағы ешіл өзенде Сүйіп ізінен әзлеп топқан екен Саңнуларға керек түзерген Тузғанақ бала шағым аңнары Тузғанақ дей тұзғый ғымырым Еллары Тузғанақ бала шағым аңнары Тузғанақ дей тұзғый ғымырым Еллары Тузғанақ дей тұзғый ғымырым Еллары Афарин, балалар, бик зор рахмат. Тәслимә апағызны зурлаған үшін Құдай сізді зурласын. Зарина Ғыбайдуллина. Алқышлап қаршалайық тағында бір қонағымыз Байрам сахнасының түрінде Татар мұңы конкурсы лауреаты өзі композитор һәм енді бүгін бик тілеп Тәслимә апасының жырын сізге тәқдим етуші кетіміз Руслан Ғалимуллин. Қайырлы батыр кешілер. Біргелешіп көңіл етіп, жырлашы отырайық әлі. Ел бәғірім сыйын әлеміңа, жан сұлышым білән еркәлім. Мәхәбәтнің қайнар құшағында икәу біз еркәм сен дә мин. Барлық өмір барлықлы сөйі сәғдәт бақшасы бәхет бізге қуансын достуғанның баршасы. Барлық өмір барлықлы сөйі сәғдәт бақшасы бәхет бізге қуансын достуғанның баршасы. Hürmet etip yaratam min seni, saklağanğa kaynar hislerim. Uçar kanat min minlerimde, şın yürekten etken sözlerim. Barlık ömür barlıklı, seyir sağdet bakşası, бәхет бізге қуансын достуғанның баршасы. Мәңгіліккен бар қанатlı болық, бәхетimiz bulsun tügerek. Bu dünyanı bize için tuğduk, yaşık matur itip birgelek. Barlık ömür barlıklı, seyir sağdet bakşası, бәхет бізге қуансын достуғанның баршасы. Барлық өмір барлықлы,
Süyü sağdat bakşası Bәхет безге куансын Достуғанның баршасы Барлығы бер барлықлы Сүйі сағдат бақшасы Бәхет безге қуансын Достуғанның баршасы Барлығы бер барлықлы Сүйі сағдат бақшасы Бәхет безге қуансын Достуғанның баршасы Бәхет безге қуансын Достуғанның баршасы Достуғанның баршасы Зор рахмет. Бик зор рахмет. Хәерле матур кичләр. Инде чираттагы җырыбыз булар юллар турында. Барыбыз да юлларда йөрибез. Исән сау булыйк, хәвеф-хәтерләрдән сакланыйк. Гомер бит ул, озын бер юл дип атала. Гомер бит ул, озын бер юл. Юлда узар гомерләр, хәерле юл. Тели узата кадерлеләр. Жан җылыңны, күз нурыңны гөлүзем белән йөртәм. Безнең кабат очрашуны Худайдан сорап көтәм. Жан җылыңны, күз нурыңны гөлүзем белән йөртәм. Безнең кабат очрашуны Худайдан сорап көтәм. Yollarımın bayağı sin Balkıysın köngülümde Kadirlilerim kütədim Aşkını qaytam igen Can jılığını, күз nurunu gülüzüm bilen yirtem Bizning qabat ışraşını Xudaydan sırap kütem Can jılığını, күз nurunu gülüzüm bilen yirtem Bizning qabat ışraşını Xudaydan sırap kütem Dünya kuvab, şillerin uzab Yaratam yol yürürge, yol sınavların öterlik Kış taban min özümden Can jılığını, күз nurunu gülüzüm bilen yirtem Bizning qabat ışraşını Xudaydan sırap kütem Can jılığını, күз nurunu gülüzüm bilen yirtem Bizning qabat ışraşını Xudaydan sırap kütem Gittik birleşik. Can jılığını, күз nurunu gülüzüm bilen yirtem Bizning qabat ışraşını Xudaydan sırap kütem Can jılığını, күз nurunu gülüzüm bilen yirtem Bizning qabat ışraşını Xudaydan sırap kütem Bizning qabat ışraşını Xudaydan sırap kütem
рахмет. Аллаға рахмет еусын. Руслан Галимуллин. Зор рахмет достар, күчлі алқышлар астында профессионал сахнада бірінші адымларына атлап келуші, һәм инде Тәслимә Низаминың жырларына тіләп мөрәҗәгать итүче талантлы кызларыбызның берсе Гөлнара Габделхаева. Мәхәббәт ул эссез үтәмикән, беләмикән кая барасын. Адашасың яки йөрәкләргә, гомерлеккә кереп каласың. Гашык җаннар киләчәкне күрми, ташкын сөю йөрәк түрендә. Яшибез без мәхәббәткә чумып, я булмаса очып күгендә. Гашык җаннар киләчәкне күрми, ташкын сөю йөрәк түрендә. Яшибез без мәхәббәткә чумып, я булмаса очып күгендә. Мәхәббәтнең серен, кай тарафка юллар аласын. Калдырамы татлы хәтирәсен, я булмаса ачы ярасын. Мәхәббәт һаман изге юлда, белә кабынасын, янасын. Татлы мизгел булып һәрбер җанга, онытылмас сүзләр саласын. Мәхәббәт һаман изге юлда, белә кабынасын, янасын. Татлы мизгел булып һәрбер җанга, онытылмас сүзләр саласын. Килсен миңа шын мәхәббәт, бәхет бирсә бирсен гомергә. Йөрәгемне ялгыз калдырмасын, калдырмасын гына күмәргә. Мәхәббәтнең серен аңлар өчен, җитәм икән кеше гомере. Бер-береңне аңлап яшәү кирәк, белү кирәк яшәү кадерен. Мәхәббәтнең серен аңлар өчен, җитәм икән кеше гомере. Бер-береңне аңлап яшәү кирәк, белү кирәк яшәү кадерен. Мәхәббәтнең серен аңлар өчен, җитәм икән кеше гомере. Бер-береңне аңлап яшәү кирәк, белү кирәк яшәү кадерен. Гөлнара Габделхаева. Бек зор рахмет. Тагын да бер кунагыбызны сәхнәбез түренә чакырам. Авторның якын гаилә дусты һәм шулай ук нәсел җипләре Мариэлга барып тоташкан, бүгенге көндә Казанда иҗат итеп, тамашачыларны үзенең җырлары белән сөендергән Татарстанның ат казанган артисткасы Эльвира Хайруллина.
Seni kötü balam Sarı kız bir gen süyüden Yüreğim dürlep yana Sarı kız bir gen süyüden Yüreğim dürlep yana Kar üstünde kazalım iyileş Kar neredir saman Git şirkem git yanlarıma Eresin yalkanımdan Kar üstünde kazalım iyileş Kar neredir saman Git şirkem git yanlarıma Eresin yalkanımdan Nileş kabatlı yıl sayın Ömrünün mizgellerin Siyutu kızıl nileş Mantulu künellerin Kar üstünde kazal nileş Kar neredir saman Git şirkem git yanlarıma Ersin yalkanımdan Kar üstünde kazal nileş Kar neredir saman Git şirkem git yanlarıma Ersin yalkanımdan Kızgı olanda kızıl mileş Kere salkın kışlarga Kışaklığı kız sağışı Bizning de yazmışlarda Kışaklığı kız sağışı Bizning de yazmışlarda Kar üstünde kazalım iyileş Kar neredir saman Git şirkem git yanlarıma Erersin yalkanımdan Kar üstünde kazalım iyileş Kar neredir saman Git şirkem git yanlarıma Erersin yalkanımdan Git şirkem git yanlarıma Erersin yalkanımdan Татарстанның от қазанған артисткасы Эльвира Хайруллина. Эльвира Хайруллина. Һәм инде дуслар, яңалык жыр премьерасы. Һәм инде бу өр-яңа жырны сезгә тәкъдим итүче җегетебез Татарстанның халык артисты Фердинанд Фатхи. Soylab al yarını diler Soylab yaratıp bulmay Şanğa uzing ütüp girding Unutırga dilesem de Hazır unutup bulmay Ukenişile bu mehabbet Bilmin bir surelerimi Yürekni gene yandırmay Gidirağım ömrümni Ukenişile bu mehabbet Bilmin bir surelerimi Yürekni gene yandırmay Gidirağım ömrümni Mehabbetim bile
белән генә ялгыз яшим Я спою. Кинегез, ага. Мин аның бәхете түгел, язмышлар белән уйнаушы минем бәхетсезлегем. Үкенечле бу мәхәббәт, белмим бер сүрелерме, йөрәкне генә яндырмый кидерә гомеремне. Үкенечле бу мәхәббәт, белмим бер сүрелерме, йөрәкне генә яндырмый кидерә гомеремне. Bizne bu bәхетсезлектән язмыш ничек аралар, нишләргә соң инде белмим, сулкылдап елый җанымдагы яралар. Үкенечле бу мәхәббәт, белмим бер сүрелерме, йөрәкне генә яндырмый кидерә гомеремне. Үкенечле бу мәхәббәт, белмим бер сүрелерме, йөрәкне генә яндырмый кидерә гомеремне. Йөрәкне генә яндырмый кидерә гомеремне, кидерә гомеремне. Татарстанның халық артисі Фердинанд Фатхи. Ир-яңа жыр, матур жыр. Тәслимә Низамиға алқышлар һәм рәхмәт сүзләре. Хөрмәтле достар, менә бүген бәйрәм өстенә бәйрәм. Сез инде барыгыз да беләсез, Тәслимә Низаминың аның 4 баласы бар, аның 3-сі малай, 1-сі кыз. Һәм менә бүген шушы кызларының, Гөлнарның бүген туган көне. Менә бит тагын бер бәйрәм җәмәгать. Шуңа күрә дә менә шушы Тәслимә Низаминың кызын Гөлнарны сәхнәбез түренә чакырам, алкышлар белән каршы алыйк. Туган көнең белән бәгырем. Һәм инде уллары Илшат Германиядә укый, экрандан аның котлавын күрәсез. Сәхнәдә Гөлнар. Бәхетле сөйгән ярым янарымда булганда, җанга якын дуслары белән гомер юлын узганда, мәхәббәт канатын җәйсен һәр кемнең күңелендә, бәхет кояшы балкысын тормышының күгенә. Kanatın şeysin, her kimin күңелендә, бәхет кояшы балкысын тормышының күгенә. Мин бәхетле туганнарым сау сәламәт булганда, чакырылган кунакларым үй түренә тулганда, мәхәббәт канатын җәйсен һәр кемнең күңелендә, бәхет кояшы балкысын тормышының күгенә.
Еші білеміз мекен дүнияны сүйіп Аллахқа рахмет айтып Әр келген мезгілінің қадірін біліп Нәнегіне шатлықларны зор етіп Бұртақ етіп Тур yoluna tutup Kılgan iyiliklerimiz İhlas gönülden bulsa Eğer bizning yaşayışlar izgi işlerden dursa Şu vakitte bana dostlar Canға tınışlık inger Hürmet büyük lezzet bilen yaşav Rahatı gelir kömüller açılır İmanımız kalbi bulsa İzgi gameller kuluyuk Durmuş yemerimizden türeyde Rahatlı buluyuk yaratıp yaşayık Şulay dostlar Kim işindir bәхет байлык Кемгә яраткан эшен Үз бәхете белән туа Бу дөньяда һәр кеше Мәхәббәт канатын җәйсен Һәр кемнең күңелендә Бәхет кояшы балкысын Тормышының күгендә dostlar Her kimnin күңелендә Бәхет кояшы балкысын Тормышының күгендә Бәхет кояшы балкысын Тормышының күгендә Gülnar, Teslime Nizami'nin kızı. Hem bu çiçekler güllemesi, bulaklar sina bağırım. Tuğan günün bilen alkışlamalı kalı cemaat. Bek zor rahmet, bek zor rahmet. Yaşlar kızdıra, yaşlarga söz yok. İcadı yonguşlar yoldaş bulsun, enisin, etisin süyündürüp, şatlandırıp konu yaşarsın. Hem dostlar, bana bunday dertli jırdan soň azgina müň sulanıp bir jırny takdim etesim kile. Mundan 30 yılga yakın ilik yazılgan jır, şundan da mına dünya bulgaç türlü hal bula. Teslimenin de bizning de ailega kaygı kilgeç, bizning avulda şunday bir gadet bar, yula bar. Avul üstünde kuzgun kışkırsa naşar haber bulur indi degen yuraw bar. Hem indi ol kuzgun bizning avul üçün şunday bir kuş, şuna göre de mına şuşu kuşnu iske alıp hem indi avulda kilgen şuşu hasretini iske alıp yazılgan jır. Min ayttığı boyunca yazılgan jır. Şuna göre de jırның isimi Kışkırma kuzgun, kışkırma dep atalar. Başında iski zira Canlı yarıp kuzgunu kışkıra Kimge jittiyken şirak Mengelik yurt kimini şakıra Kışkırma Susa kişi canına Bu dünyada uğrar kim bir Yaşasınlar barı barıda Kışkırma kuzgun kışkırma Susap kişi canına Bu dünyada uğrak yaşasınlar barı barısı da
başında kuzgun kışkıra. Kışkırma kuzgun kışkırma. Susap kişi canına. Bu dünyada uğran kim bir yaşasınlar barı barda. Eller dünya mahşerin Kurep yağsın ama bu kızgın Yürüyüm eller senlerge Ülgenlerinin songa bağın Kışkırma kuzgun kışkırma. Susap kişi canına. Bu dünyada uğran kim bir yaşasınlar barı barda. Kışkırma kuzgun kışkırma. Susap kişi canına. Bu dünyada uğran kim bir yaşasınlar barı barda. Bu dünyada uğran kim bir yaşasınlar barı barda. Kışkırma kuzgun kışkırma. Bek zor rahmat, hurmatli boshlovchilar. Bu jırның sözleri hem indi ki üçün Təslima Nizamiga rahmat, bu alkışlar ona bulsun. Hem tağında sahnemiz türüne talantlı kızlarımızın birisi Kazan Sandıgaşı konkursu laureatı Lütfiye Mübarrekşina'nı çağıram. Alkışlap karşılamız. Lütfiye Mübarrekşina.
булганда. Син бәхетле, янәшәңдә мин булганда. Лütfiye mübarrek şuna. Bek zor rahmet, bek zor rahmet. Teslimenin yaratıp ayta turgan sözü var. Javit min yaktı dünyaya, kilüğüm bilen Xudayga, hem etiyim bilen enime min rahmetli dey. Şuna da cemaat, eti bilen eninin buna bugünkü günde teslimenin şu icad kişesine kilip, şu tamaşaçılarının onu alkışlavın, onun sırlarından huzurlanıp, көңілләренә дава табып отырганын күрсә, нишләрләр иде икән? Хатирәләрне яңартып сөйләшеп отырганда, беләсеңме, Җавит, менә минем әнинең яратып, тыңлый торган, җырлый торган бер җыры бар иде. Ул Рөстәм Яхинның Мустафа Нуган сүзләренә язылган Киек казлар. Тирән дә, эчтәлекле дә, йөрәкләрне, күңелләрне айкап, әллә кайларга алып барып кайта торган һәм инде мәңге онытылмас җырларның берсе. Бүген бу җырны безнең кунагыбыз, талантлы егет, бик күп кенә конкурслар лауреаты һәм шулай ук Тәслимә Низаминың якын дусты Рөстәм Насибуллин башкара. Ә инде бу җыр Тәслимәнең әтисе Низами абый һәм Хатира апалар рухына дуга булып барып ирешсен. Сәхнәдә Рөстәм Насибуллин. Kızlar gider жылы yakka Bir günleri bilen gel birge Kızlar gider hepimiz yakın dostlar Sağınışır gülüp gülüşürge Kızlar
яшьлек дусларыбыз югалмас. Азылар шағаларда сызылып кала зәңгәр юллары, басылар кеби үтә, тезелеп үтә. Unutulmazlı yaşlı yılları. Кие қосылар, ките қалдылдашы, яманы сулап қалар күңілләр. Қосылар қайтыр, ләкині кері қайтымас. Біз кешірген матур бұл күннер. Қосылар Rüstem Nasibullin. Rüstem Nasibullin. Бик зур рәхмәт. Hürmetli dostlar, hürmetli tamашачылар, sizge мәгълүм buldu. Şundan da Teslime'nin kızı Gülnar Büyüktau İcad Yurtunda, balalar yurtunda, İcad Yurtunda işli. Hem indi mine şuşu Gülnar'ның terbiyelegen, hem indi bir talantlı kızın sahnemiz türüne çakırıyık hali. Stella Yegorova, alkışlar yarata bu kız. Иртәнге кояшмая, нурларында коянам. Җан-җалымны таклашып, әниемне саянам. Сәлам бирәм якты көнгә, сәлам, сәлам дуслар сезгә. Я Ходаем тынычлык бир, без яшәгән матур илгә. Сәлам бирәм якты көнгә, сәлам, сәлам дуслар сезгә. Я Ходаем тынычлык бир, без яшәгән матур илгә. Мин улга минем апам, уй хаяллар серләр уртак, апамны бик яратам. Сәлам бирәм якты көнгә, сәлам, сәлам дуслар сезгә. Я Ходаем тынычлык бир, без яшәгән матур илгә. Сәлам бирәм якты көнгә, сәлам, сәлам дуслар
матур илгә. Saf bala күңеле кебек, минем бәхетем гади. Мәктәп уен күбәләкләр, апам һәм әтиәни. Сәлам бирәм якты көнгә, сәлам дуслар сезгә. Я Ходаем тынычлык бир, без яшәгән матур илгә. Сәлам бирәм якты көнгә, сәлам дуслар сезгә. Я Ходаем тынычлык бир, без яшәгән матур илгә. Я Ходаем тынычлык бир, без яшәгән матур илгә. Стелла Егорова. Ай, балақайым, сеннен де бақытлы кіші жоқ бүгін. Көзгіне тимесін, міне біздің келешек жамағат, міне бет. Аллаға шүкір, бұлсыннар, үссіннер, ижат етсіннер, жырласыннар, өзібізше, татарша бейті, мұннан сында жамағат, әлі біздің сәхнеде, әлі яшьләребез байтақ, киләләр, балалар үсіп тұр, Аллаға шүкір. Достар, вақыт жеткендір, шыннан да Тәслимә Низами дейбіз, әмме дә ләкин, менә шушы моментта бүгінгі кешені ұйыштырушы, сәбәпшісі, юбилярыбыз, Татарстанның ат қазанған артисткасы, популяр автор башқарушы, композитор, шағирә, журналист Тәслимә Низаминың сәхнәбіз түріне үзін шақыру вақыт жеткендір. Алқышлап қоршалайық. Сәхнәдә юбилярыбыз Низами өзі. Seni ömür ortasında uçrattım. Dini yarım deyip soylağımsın meni, min de seni üzülüp yarattım. Ömür bir dolu degileyde, bu ayda ötüp gide. Күзгә күз карашына яшәүләргә ничите. Ömür bir dolu яшәүләргә ничите. Ömür уртасы ул алтынга тең, тәмене белеп яши торган чак. Ике ялгызлыкны яндырырга, ике җанда якты каруша. Яшәүләргә ничите. Ömür бит тулы тегеләйдә, булайда үтеп китә. Күзгә күз карашып кына яшәүләргә ничите.
кышларына сабак болсын бізге өткеннер көзләрдә язны каршыласын бәхет мәхәббәтне көткәннәр гомер бит тулы тегеләйдә булайда үтеп китә күзгә күз карашып кына яшәүләргә ничитә гомер бит тулы тегеләйдә булайда үтеп китә күзгә күз карашып кына яшәүләргә ничитә күзгә күз карашып кына яшәүләргә ничитә Ой, рахмет, ой, рахмет. О, хепсине рахмет. Ой, рахмет. Җавит поезиясе сол. Җәмәгать, анагым. Зур анагым, беренче анагым. Рахмет сезгә. Җәмәгать, менә бу минем күптәнге редакторым, Мәдәни җәмгыятьнең баш мөхәррире һәм шулай ук без аның белән бик күп җырлар иҗат иттек. Зинур Мансуров. Рәхмәт сезгә, рәхмәт. Хәерле кич тамашачылар. Менә бүген biz Тәслимәнең иҗат кичәсенә җыелдык. Мин Нурлаттан килдем үзем. Минем дускынайым Чистайдан килде, biz аны бик хөрмәт итәбез. Сиңа уңышлар иҗади тормышыңда бәхет, шатлык, исәнлекле гомерләр. Сезне бик яратам. Рәхмәт. Мин шулай гади халык яратайын җәмәгать. Рәхмәт бик зур. Һәм хәзер инде мин бит инде үзегез беләсез, Керәшен җегетенә кияүгә чыктым. Шуңа күрә Питрауга барып җырлап та кайттым. Һәм инде Питрау җырымны сезгә дә җырлап карыйм әле, ничек каршы алырсыз икән, кушап микән? Җисеме дә Питрау таштан калыккан. Кояшта иңеп җаннарга барлык кәрендәшләренең дә күңелләрен балкыткан. Җәй уртасы Питрау бүген ямьле тырлау буенда җырлар тыңла күңел аш килсин безнең җыенга. Җәй уртасы Питрау бүген ямьле тырлау буенда җырлар тыңла күңел аш килсин безнең җыенга. Питрауга дип дөнья халкы килә татар иленә. Мамадышның йөзе кашы, туган айның калатавы, дан казанган җиригә. Җәй уртасы Питрау бүген ямьле тырлау буенда җырлар тыңла күңел аш килсин безнең җыенга. Суда
астында ойнап жеңе аласың ма? Су астында ойнап жеңе аласың ма? Керешін шеберлерін көрмей түз аласың ма? Егітлері олам дейсе жүгіріп барасың ма? Керешін шеберлерін көрмей түз аласың ма? Тәпи шишмесі сихәтлі ақташу сәурыманда. Қадірлейлер жер суларны, шуңа йұрт негізлері нақлы, мұндай байлық болғанда. Жай ортасы Петровөген, емлі тырлау бойында. Жырлап тыңла, көңіл аш, келсен біздің жиынға. Жай ортасы Петровөген, емлі тырлау бойында. Жырлап тыңла, көңіл аш, келсен біздің жиынға. Жырлап тыңла, көңіл аш, келсен біздің жиынға. Келсен біздің жиынға. Teslime Nizami. Менә монсы минем кечкенә кызым инде, онығым монсы да, илларымны кылар. Бәрәңгеләр, яшкаралар килгәннәр, булар инде җәмәгать минем мәрхүм иремнең туган ягыннан һәм инде без эшләгән бәрәңгедән. Тәслимә Низами, минем туган авылымның килен ул. Безнең авылның тамырларыннан әнә күрдегез, ишеттегез, нинди сокландыргыч балалар үстергәннәр. Тәслимә, без сезгә бәрәңгедән, татар китнәсеннән бик зур сәлам алып килдек. Менә шушы берничә юлны укып китсәм, мин сезгә үзебезнең яклардан зур авылдашларыбызның зур сәламнәрен тапшырды дип уйлагыз. Рөхсәт итсәгез әз генә. Эх, язмыш урамнары. Сандугачлар таң алдыннан сайрамаган тикмәгә, сандугачларны уздыручы килен төшкән китнәгә. Буйы, сыны, гүзәллеге, анысы әле бер читтә. Күп кырлы талантын белгәч, уйласаң исең китә. Менә нигә сандугачлар Тәслимәдән көнләгән, чөнки аның һөнәрләре санап китсәң меңләгән. Җырчы да ул, шагыйрә дә, композитор Тәслимә. Солтан белән гаилә корып, 4 бала да үстерә. Вакыт җитми дөнья куя, аның хәләл җифете. Кайдан тапкан яшьлегенең беренче мәхәббәтен? Язмыш булгач ул егет тә шул чорларда тол калган, күрешеп бергә яшәргә Аллаһ рәхмәтен салган. Алайда тормышыгызга күз тиюләр куркыта. Күрешеп бергә яшәргә Алла рәхмәтен салган. Бер-берегезне хөрмәт итеп яшәгез сез картлыкта. Фирзия белән Рәйхана котлый. Бу бүләкләр аз диме? Җир шарын бирер идек тә, көчебез җитми Тәслимә. Гаеп итмә, синең кебекләр бездәй гади язамы? Бәхетле бул, зак яшә, Тәслимәкәй Низами. Лыгайгач каплап куймасын, дөньяның томаннары, гомерлеккә якты булсын. Эх, язмыш урамдары. Бик зур рәхмәт. Безнең республикада шигырь язучылар китабының шигырьләрен кертеп, җыентык чыгардык.
Һәм шул китабыгызның беренче битләре Тәслимә Низамыйның истәлекләре һәм шигырьләре белән башланып китә. Бек зур рәхмәт. Бек зур рәхмәт. Бек зур рәхмәт. Җәмәгать белән читтәге татарлар шулай итеп берәндекләп үзләренең шигырь язучыларын җыеп, шулай итеп матур итеп тырышып, үзләренең исәпләренә китаплар чыгаралар. Алар татар телен саклау өчен җан фәрмәнгә көрәшеп яшиләр. Рәхмәт сезгә. Менә шушы ике ахирәт инде бөтен Мары илнең татарларның дөньясын әйләндереп яталар. Кул шабыйга шуларга рәхмәт сезгә. Фирзия Безгә ханым, комплимент әйтте Тәслимә Низами. Бабый ураганный ди. Шулай булса иде. сезнең кайсыбыз Райхана? Мин түгел. Фирзинә Райхана дидегез, Райхана. Менә монда булай узак сузган өчен режиссердан безгә хәзер хана. Ничек алайса миңа хана. Зур итеп рәхмәт кунакларыбыз, яме рәхмәт Салам сезгә. сиңа, Рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Алкышлар җәмәгать. Тәслимә. Һәм инде җәмәгать менә хәзер концертны беренче бүлеген төгәлләү өчен сүзне бирәбез. Бәрмәнчек, дәүләт ансамбле бөтен дөньяларда күренеп, керәшеннәрне күтәреп, аларның сәнгатен дөньяга җиткерүче ансамбльгә, аның художество җитәкчесе Илмир Кашапова, Татарстан атказан артисты. Рәхмәт, Тәслимә. Керәшенгә кияүгә чыккач, керәшеннәрне мактыйсың, кунакка чакырасың. Безне дә онытма. Сәхнәдә Бәрмәнчек керәшен дәүләт ансамбле. Fəriştələr ingəlmələr Sizin inginlərigizgə Sıqlanıblar tuya almayım Nurlı
Yaşağım, matır çağım Kışkın kışlar tügüle bit ol Eğlenip kaytmay tağım Bermenşik Devlet Folklor Ansambli. Өзі де аңламады нәрсе екенін. Бисмиллахиррахманиррахим дип башлыйк әле сүзне туганнар. Шул сүз белән эшкә тотынганнар, безгә кадәр җирдә булганнар. Аллаһны бар һәм бер дип белгән, бабалардан үрнәк аласы. Кем булсаң да, халкың үткәнендә йөз чөйермә, адәм баласы. Müslümanның тәуге сөзі Бисмилла. Бисмилланы әйтсәгенә күңелеңә хуш була. Бисмилла ул жан сафлыгы, артыру юк һич монда. Илаһыга якын айткан құдретлі сөзі Бисмилла. Бисмилла ул жан сафлыгы, артыру юк һич монда. İlahıga yakın aytan Ödedi sözü Bismillah. Bismillah'ını kabartlasan Savap bula iş ona. Bizge kökten indirgen Tılsımlı sözü Bismillah. Bismillah ol can saflığı Artırı yok hiç mında. İlahıga yakın aytan Kudretli sözü Bismillah. Bismillah ol can saflığı Artırı yok hiç mında. İlahıga yakın aytan Kudretli sözü Bismillah. Tuğanım sin dağlardan Tırmışına güç yolla. Dünyasında in kurken söz Dığa başı Bismillah. Bismillah ol can saflığı Artırı yok hiç mında. İlahıga yakın aytan Kudretli sözü Bismillah. Bismillah ol can saflığı Artırı yok hiç mında. İlahıga yakın aytan Kudretli sözü Bismillah. Bismillah ol can saflığı Artırı yok hiç mında. İlahıga yakın aytan Kudretli sözü Bismillah. Bismillah ol can saflığı Artırı yok hiç mında. İlahıga yakın aytan Kudretli sözü Bismillah. İlahıga yakın aytan Kudretli sözü Bismillah. İman nuru taratушы yigitimiz, talantlı yigit İlyas Halik. Zor etib rahmat.
Alkışlar cemaat. Mına ikinci birligimizni duadan başladık. Hayırlıga bolsun. Eğinde bismillahsız dualış bir kaşanda tarık kalmaz diler. Alkışlap karşılayık sahnemiz türünde Tataristan'ın at kazangan artistkisi Elvira Hayrulina. Her kişinin öz yazmışı, öz bəxti kullarında. Dünya gürlep jaralap tura, sin barında, sin barında. Bəxtimni izlep kilem, bəxitkeyim sindegine. Seni siyu jara, yalqın tula yüreğimde. Bəxtimni Bəxitkeyim sindegine, seni siyu jara, yalqın tula yüreğimde. Roza gülü kullarında, şotlık sibey yollarıma. Bəxit gülü menge sulmaz, sin barında. Bəxitimni izlep kilem, bəxitkeyim sindegine. Seni siyu jara, yalqın tula yüreğimde. Bəxitimni izlep kilem, bəxitkeyim sindegine. Seni siyu jara, yalqın tula yüreğimde. Dostlar kullarında, bəxit yolsun yollarına. Gel kıyaşlı bular kanlar, sin barında. Bəxitimni izlep kilem, bəxitkeyim sindegine. Seni siyu jara, yalqın tula yüreğimde. Bəxitimni izlep kilem, bəxitkeyim sindegine. Seni siyu jara, yalqın tula yüreğimde. Seni siyu jara, yalqın tula yüreğimde. Yalqın tula yüreğimde. Elvira Hayrulina. Birsinden birisi matur jırlar, birsinden birisi usta matur başkaruşular. Siz benim bilen kilişesizdir bit, hürmet tamaşaçılar. Teslime Nizami ul kimler üçün jır yazarga bile, her birisinin tavuşuna turu getirip bile. Teslimenin tağın bir yakşı yağı var cemaat. Ul turmuşunu yarata. Hemine parlılarga suqlanıp yazılgan tağında bir jırın tınlap gittiğiz eli. Sahnemiz türünde Tataristan'ın at kazangan artistları, pars jırşılarımız Feride Alsu duyeti. Biz uğramdan ötkende, iki maturlık kuşlar, bir yağınlar itkende. Matur dünyelik matur barımızda, bu durmuşның maturlığı, ul bizning jonimizda. Matur dünyelik matur barımızda, bu durmuşның maturlığı, ul bizning jonimizda. Şuşu matur
шатлык бәхетер таратучы, барлы матур буларбыз. Матур, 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 дөнья бик матур барыбызда. Бу тормышның матурлыгы ул безнең җаныбызда. Матур, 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 дөнья бик матур барыбызда. Бу тормышның матурлыгы ул безнең җаныбызда. Барлы матур булып кына гомер кичерик әле. Гел матур чакларны гына искә төшерик әле. Матур, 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 дөнья бик матур барыбызда. Бу тормышның матурлыгы ул безнең җаныбызда. Матур, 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 дөнья бик матур барыбызда. Бу тормышның матурлыгы ул безнең җаныбызда. Бу тормышның матурлыгы ул безнең җаныбызда. Фәридә Алсу дуеты. Матур, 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 дөнья бик матур барыбызда. Бу тормышның матурлыгы ул безнең җаныбызда. Бу тормышның матурлыгы ул безнең җаныбызда. Фәридә Алсу дуеты. Үзегезгә рәхмәт. Юбилярыбызны Тәслимә Низамине хөрмәт итеп килгән өчен. Шулай бит дуслар, Аллаһка шөкер, барысы да талантлы. Менә шулай ук бүген хөрмәтле тамашачылар, мин инде кисәтеп әйтеп куярга да онытканмын. Чынында елмаеп утырыгыз, алкышлап утырыгыз. Чөнки сез бүген менә монда артистларга гына карап түгел, сезне бөтен дөнья карый. Чөнки бүгенге концерт онлайн. Сез аңлыйсыздар икән? Бөтен дөнья карый сезне. Шуңа күрә дә хәзер бит җәмәгать шундый замана. Рәхмәт. Һәм инде менә бу җырны исемен әйтеп китим әле. Туган көнең белән туганым дип атала. Бүген инде бәйрәмнәр бик күп дидем. Беренчесе менә бу Тәслимә Низаминың яраткан композитор шагыйрәбезнең юбилей иҗат кичәсе булса, аның кызының туган көне булса, тагын да җәмәгать менә шушы күреп торасыз бит. Бүген инде ТНВ каналы безнең инде шушы гүзәл матур тамашаны төшерүче егетләр залда. Әле аның урамда бик матур автобусы бар. Искә алгансыздыр, анда матур дип язылган Яңа гасыр каналы ТНВ дип. Һәм шуның режиссеры бар. Җәмәгать бик күп тапшыруларның режиссеры Найла Нургалиевна Сабитова дигән ишетеп белә торгансыздыр. Бүген аның да туган көне. Ул пульт артында утыра. Шән күңелдән котлыйбыз, Найла Нургалиевна. Синнән дә бәхетле кеше юк. Туган көнне эшләгән кеше иң бәхетле кеше. Синең туган көнеңә күпме артист чыгыш ясый, шулай юк, шулай бит. Зур итеп рәхмәт дуслар. Чөнки җыр чыннан да туган көнең белән туганым дип атала. Шулай ук Тәслимә Низами зур өметләр баглап бу яшь кызны сезнең каршыга чыгарга тәкъдим ясаган ул җырчыбыз Рания Хөрмәтуллина. Алкышлап каршылыйк. Язмыш бүләк итте безгә мәңгелек дуслык хисен. Рәхмәт сиңа, тугры дустым,
Яш кебек елмайыплар, килеп берсәң син безгә. Жан җылысы, өмет, шатлык балкыйла өебездә. Туган көнең белән сине котлыйм, газиз туганым. Мең рәхмәт, рәхәт яшә, сизми гомер узганын. Матур булса да тормышлар, бер мәшәкать тулы. Икәү булса күңеллерәк, җиңелрәк гомер юлы. Туган көнең белән сине котлыйм, газиз туганым. Мең рәхмәт, рәхәт яшә, сизми гомер узганын. Ярада таңнарада, ярада кишидә. Дуслык кочагында гына гомер бәхетле үтә. Туган көнең белән сине котлыйм, газиз туганым. Мең рәхмәт, рәхәт яшә, сизми гомер узганын. Туган көнең белән сине котлыйм, газиз туганым. Мең рәхмәт, рәхәт яшә, сизми гомер узганын. Мең рәхмәт, рәхәт яшә, сизми гомер узганын. Рания Хөрмәтуллина. Ашап бетерәсез бит инде. Рания Хөрмәтуллина. Монсы инде. Evet. Сен спорт залдан гына килдең ахыры. Минем дә туган көне 5 декабрьдә. Зур итеп рәхмәт дуслар. Алкышлап каршылыгыз тагын да бер көтүп алынган һәм инде сез яраткан кунагыбыз Тәслимә Низаминың ахирәте, шуннан да сердәше, һәм инде яраткан җырчыларыбызның берсе Татарстанның халык артисткасы Резида Шәрәфиева. Үткән гомерем хәтердә, көне сәгате белән. Җырмың тулы күңел дәрья, хәтер диңгезе дигән. Рәхмәтлемен язмышыма, тормыш гөлем шәшкәләр. Бик бәхетле булып кына, яшәргә язсын әле. Рәхмәтлемен язмышыма, тормыш гөлем шәшкәләр. Бик бәхетле булып кына, яшәргә язсын әле. Дөнья куганда гомерне күрми каласың икән. Хәзер узган һәр мизгелнең кадер-кәйләрен беләм. Рәхмәтлемен язмышыма, тормыш гөлем шәшкәләр. Бик бәхетле булып кына, яшәргә язсын әле.
баярып жеңген тұрмышның сынауларын Алла насip еткендір деп бақытқа ұрауларын Рахмәтлімін язмышыма тұрмыш гүлім шәшкәлі Бик бақытлы болып қына яшәргә ясым әлі Рахмәтлімін язмышыма тұрмыш гүлім шәшкәлі Бик бақытлы болып қына яшәргә ясым әлі Рахмәтлімін язмышыма тұрмыш гүлім шәшкәлі Бик бақытлы болып қына яшәргә ясым әлі Бик бақытлы болып қына яшәргә ясым әлі Резида Шарафиева. Татарстанның халық артисткасы Резида Шарафиева. Бик зор рахмәт. Хөрмәтле дуслар, хәзер сәхнәгә чыгачак ханымда шулай ук Тәслим апасын шул кадәр хөрмәт итә. Алар ярышып яши, ярышып эшли дисәң дә чыннан да дөреслеккә туры килер. Һәм ни өчен әйтәм? Чыннан да җәмәгать хуҗабикә булулары белән дә, уңганлыклары белән дә икесе дә бер-берсенә шул кадәр ошаганнар. Һәм инде Тәслим апасын куып җитәргә тырыша. Тәслимә Низаминың 4 баласы булса, әлегә бу җырчының 3 генә. Кем икәнен аңлагансыздыр җәмәгать, тамашачылардан яшерен сер юк, шуңа күрә каушатмый гына, куркытмый гына, матур гына итеп сәхнәбез түренә чакырыйк әле. Сәхнәбез түрендә Татарстанның ат казанган артисткасы Лилия Муллагалиева. Сулышы, жаны жылысын, өзіне тартып тұра. Син дә бит минем құяшым, йылмайып яратырам. Ярат мине, бәхетле итсәң генә, тылсымлы мәхәббәтемне йөрәктә йөрсәң генә. Ярат мине, бәхетле итсәң генә, тылсымлы мәхәббәтемне йөрәктә йөрсәң генә. Җиргә яшәү бүләк иткән Әдәм һәм Хава кебек, бизәсен безнең тормышны балалар уйнап көлеп. Ярат мине, бәхетле итсәң генә, тылсымлы мәхәббәтемне йөрәктә йөрсәң генә. Ярат мине, бәхетле итсәң генә, тылсымлы мәхәббәтемне йөрәктә йөрсәң генә. Кышлар кебек яшик, урман күлле бай җирдә. Иң зур хәзинә мәхәббәт, саклый дуслар гомергә. Ярат мине,
Лилия Муллагалиева. Рахмат, Лилия Кей. Рахмат. Алқышлап қаршалайық. Татар сахнасында бірінші тапқыр биік тау егіті. Алқышлар жамағат. Яш егітіміз Адил Равилев. Алқышлар бұл егітке. Қайбір кісілер барыңызға да. Yaşta bugün xeyleker Jeyilip gidip gülmi Kızganış olsun suyunun Nerseykenini bilmi Min seni aşırı dermen Uzime alıp gidermen Ömür boyu yaratırman Bir beketli dermen Min seni aşırı dermen Uzime alıp gidermen Ömür boyu yaratırman Bir beketli dermen Suyu fıkka ceyge Tüzüge kader jiter mi? Yaprak buranları bilen Mengilike gider mi? Min seni aşırı dermen Uzime alıp gidermen Ömür boyu yaratırman Bir beketli dermen Min seni aşırı dermen Uzime alıp gidermen Ömür boyu yaratırman Bir beketli dermen Min seni aşırı dermen Uzime alıp gidermen Min seni Koyan bilsin soğul kıyaş Alemde yalnız uşak Olma kaderli yürekte Min kıyaş yana kayşar Min seni aşırı dermen Uzime alıp gidermen Ömür boyu yaratırman Bir beketli dermen Min seni aşırı dermen Uzime alıp gidermen Ömür boyu yaratırman Bir beketli dermen Ömür boyu yaratırman Bir beketli dermen Bir beketli dermen Adil Равилев. Сәхнәбез түрендә күп тапкырлар алтын барыс премиясе алган җырчы бик бәхетле ханым яшь Алина Давутова алкышлап каршылабыз. Şağında tudu aziz kızımız Şatlık bәхет nurlarında uzak ömür yolumuz Sayri sayri sandıgaş
кызыбыз тугаш. Бик кадерләп үстерәбез, күзләр генә тимәсен. Әти кызы булыр ахыры, бик ярата әтисен. Сайрый-сайрый сандугаш, канат кага карлыгаш. Куанышып сайрашабыз, нәни кызыбыз тугаш. Сайрый-сайрый сандугаш, канат кага карлыгаш. Куанышып сайрашабыз, нәни кызыбыз тугаш. Тамшығыдай сафлық емген, қызым алсу езіңе. Мақтау сөзі иркелеулер, бик килешә үзіңе. Сайрый-сайрый сандугаш, канат кага карлыгаш. Куанышып сайрашабыз, нәни кызыбыз тугаш. Сайрый-сайрый сандугаш, канат кага карлыгаш. Куанышып сайрашабыз, нәни кызыбыз тугаш. Сайрый-сайрый сандугаш, канат кага карлыгаш. Куанышып сайрашабыз, нәни кызыбыз тугаш. Елама кызым жырла син, әниең жырчы булыгаш. Әниең жырчы булыгаш. Бек зор рахмет. Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле җыр, моң сөюче тамашачыларыбыз. Рәхмәт сезнең җылы алкышларыгыз, җылы карашларыгыз өчен. Әлеге җырлаган җырым Тәслим апай белән бергәлектә иҗат иткән җыр "Җырла, кызым" дип аталды. Инде алдагы җыр аның язмышына бәйле җыр булыр. 1000 тапкыр гафу үтенәм. Тәслим Низами сүзләре һәм музыкасы. Тапкыр гафу үтенәм, синнән яраткан кешем. Яшьлек юләрлеге белән сине югалткан өчен. Гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым. Юлларымда киртә булды сиңа биргән антыларым. Сөюдерләп янган җанда яңа хисләр тисүнде. Башка ярата алмадым, бәхеткә юл эзләде. Гомер буе эзләсәм дә, синдә ярны тапмадым. Юлларымда киртә булды сиңа биргән антыларым. Гомер буе эзләсәм дә,
Йөрәктәге мәхәббәтен Жанда саклаган өчен Гомер буе эзләсәм дә Синдә ярны тапмадым Юлларымда киртә булды Сиңа биргән антларым Гомер буе эзләсәм дә Синдә ярны тапмадым Юлларымда киртә булды Сиңа биргән антларым Юлларымда киртә булды Сиңа биргән антларым Алина Даутова. Афарин. Алина Даутова. Hürmetli тамашачылар, мен инде мына сахнада 3 сағатка якын баяннарын, гармоннарын күтәреп басып торучы егетләр белән һәм инде шу музыкантлар белән таныштырып китим әле. Менә безнең иң читтә генә оялчан гына басып торучы инде күптәнге музыкант, талантлы музыкант Рафинат Салахов, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе. Яш музыкант, буа егете, мишәр егете, талантлы егет Илнур Камалов. Инде дуслар, менә бу синтезатор артында басып торган егет кем дип уйлыйсыз? Хәзер алкышларыгыз да дәррәү булыр, үзегез дә шок катырсыз. Бу инде Пермь өлкәсе Лысьва шәһәреннән дөнья чемпионы, карате буенча дөнья чемпионы Илнар Мухаев. Менә җәмәгать Тәслимә Низами кемнәр белән дус? Без түгел инде. Сорыйты рәхмәт дуслар. Менә тагын да бер яхшы кешене, талантлы шәхесне сәхнәбез түренә чакырыйм әле. Чыннан да бүген Тәслимә Низамины котларга килгән бу егет чыннан да танылган, популяр, бик күп җырлары халыкка таралган, табын киенә әверелгән, әйләнгән популяр композитор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Азат Хөсәенов. Рәхмәт. Узакка миңа 60 дуслар, миңа да. Шәшәк кебек гомеркәем карасаң узып киткән бигрәк яшисеп киләми яшәүнең иң тәмле чагы 60-тан узгач икән 60-тан узгач икән 60-тан узгач икән яшисе килә икән яшисе килә икән Үземне яратырга кайгыртыр вакыт җиткән Аныклап юаныш бирә Ололай гаш һәммәбездә Бала күңеле икән 60-тан узгач икән 60-тан узгач икән Бала күңеле икән Яшисе килә икән Pişken şiye kebek Jırtılımlı canım Ortayası kilmiyeli Bir kaderle bulup kına Yaşisi kile tağım 60'tan uzaş iken 60'tan uzaş iken Yaşisi kile iken
яшисе килә икән. Бергәләп. Altmıştan uzun şiken, altmıştan uzun şiken, yaşisi gileyken, yaşisi gileyken. Altmıştan uzun şiken, altmıştan uzun şiken, yaşisi gileyken, yaşisi gileyken, yaşisi gileyken. Javit Shakirov. Azat Husaynov. Rahmat. Kim aytayındı bana 60 diye? Әлі зикіргелеп тұра, дәртлі Азат Құсайыновны айтам, өзім турында сөз де жоқ. Аллаға шүкір жамағат. Мына тағында Тәслима Низаминың ахиретін яратқан кішісін сәхнәбіз түріне шақырайым әлі. Шулай өзімнің де яратқан кіші. Аллаға шүкір, мына 31 ел бірге ғұмыр кешірәбіз. Әйді Тәслима Низами білән біздің илімтә, біздің аралашып яшу 30 елға яқын. Нинди достық, ижади достық, әминді достық бір қашанда үзілмәсін, юғалмасын, дәвам етсін. Сәхнәбіз түрінде затлы ханым, затлы жыршы, Татарстанның халық, Башқұртстанның ат қазанған артисткасы Зүлфия Шакирова.
Üzgelenme, üzek. Üzgelenme. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, дуслар. Әле сезнең өчен Тәслимә Низами сүзләре һәм көенә язылган «Üzgelenme, үзәк, üzgeleme» дигән җырымны бүләк иттем. Бу җыр инде, белмим, әллә 20 ел элек җырлый башлаган идем бу җырны. Тагын да шундый җырларымның озак еллы җырымның берсен бүләк итәсем килә. Шулай ук Тәслимә Низами сүзләре һәм көенә «Бәхет кирәк миңа да». Бәгыріме түшті дәсін тұрмышның сынаулары, әлі жилер алып кетті, бәхетке юрыларым. Мұң білен суарылған жан бергелене сызлана, кіші бәхет үшін туа, бәхет керек миңа да. Мин отырған гүлләрімсе алма шие үлгіре, әмин хаман дүния қуам, бәхет ізлеп йөгерем. Мұң білен суғарылған жан бергелене сызлана, кіші бәхет үшін туа, бәхет керек миңа да. Ләкин һаман язмыш җиле юлымны кисеп уза. Инде таптым дигәндә дә бәхетем барын ужа. Моң белән суарылган җан бергелене сызлана, кеше бәхет өчен туа, бәхет кирәк миңа да. Моң белән суарылган җан бергелене сызлана, кеше бәхет өчен туа, бәхет кирәк миңа да. Бармакларда тигез түгел, бәхет тигез бирелми. Бәхетлеме, бәхетсезме, дөнья үзе тигезли. Моң белән суарылган җан бергелене сызлана, кеше бәхет өчен туа, бәхет кирәк миңа да. Моң белән суарылган җан бергелене сызлана, кеше бәхет өчен туа, бәхет кирәк миңа да. Кеше бәхет өчен туа, бәхет кирәк миңа да. Бәхет кирәк миңа да. Бәхет кирәк миңа да. Татарстанның халық Башкортстанның ат казанган артисткасы Зөлфия Шакирова. Зөлфия Шакирова. Шакирова Зөлфия. Кеше бәхет өчен туа, бәхет кирәк миңа да дип җырлыйсың. Нәрсә? Бәхетең юкмы әллә? Бәхетем, Аллага шөкер, бик
Аллаға шүкір, хатын қыз үшін бәхет нәрсе ул? Хатын қыз үшін ең зур бәхет саулық, сәләмәтлек һәм балалар исән сау булу. Шулай бит? Әмінә мин шуның белән бәхетлемен. Бүгінгі концертның алып барушысы һәм алып кайтучысы бүгін сәхнәдә Башкортстанның атказанган Татарстанның халық артисты Жәвид Шакиров. Менә мин шушы кеше белән яшәвем белән дә бик бәхетлемен. Бу сүзне нык ишетәсе килгән. Достар, менә Тәслимәнең шушы юбилей кичәсеннән соң, юбилей концертыннан соң бу җегетне кайсы нинди бәхетле продюсер электр икән дә җәмәгать зур сәхнәләргә чыгарыр икән. Чыннан да талантлы егет, бик күп кенә конкурслар лауреаты. Аларны салып китсәм бик күп вакыт кирәк булыр. Әмма дә ләкин Сөембикә варислары, инде башкалары әйтеп тә тормыйм җәмәгать. Талантлы егет, алкышлап каршылыйк әле. Фидан Гафаров түгел. Фидан Гафаров Башкортстанда булса, җәмәгать Татарстанда тагын бер Фидан Гафаров, ул да булса Фидан Ягафаров. Sevgisi ol мәңгілік екен, яшілік язы кебек яшул. Бәхетсізлік бәхет йылмайса да, ең бірінші иске төшә шул. Язлар жетсе тәуге сөю жанда, күзләр жетсе үміт күңелдә. Шушы жырым аша сиңа дәшәм, көтәм әле көтәм бүгені дә. Аталарым бәлки язмышлардыр, тәуге сөю китте юлымнан. Үкенермен дип білмәдім шул, үкенәсің икән сыңыннан. Язлар жетсе тәуге сөю жанда, күзләр жетсе үміт күңелдә. Шушы жырым аша сиңа дәшәм, көтәм әле көтәм бүгені дә. Йөрәгемдә саклыйм сөюемне, сагынып яшим сине үткәнне. Оныттыңмы, әллә белмисеңме, ике сөю бәхет көткәнне. Язлар жетсә тәуге сөю жанда, күзләр жетсә үміт күңелдә. Шушы жырым аша сиңа дәшәм, көтәм әле көтәм бүгені дә. Язлар жетсә тәуге сөю жанда, күзләр жетсә үміт күңелдә. Шушы жырым аша сиңа дәшәм, көтәм әле көтәм бүгені дә. Шушы жырым аша сиңа дәшәм, көтәм әле көтәм бүгені дә. Көтәм әле көтәм бүгені дә. Фидан Ягафаров. Бик зур рәхмәт дуслар, тагын да бер кунагыбыз. Сезгә таныш егетләрнең берсе, Пермь өлкәсеннән, Лысьва шәһәреннән килгән
Кунакларыбыздың бірсі, ол енді коллектив белән чыгып, үзенең сольный номері белән чыгыш ясарга соңрак диде. Шуңа күрә дә алкышлап каршы алабыз, дуслар. Рөстәм Батыршин. Гомер буе бары сиңа, мин сиңа табынганмын. Инде сүндем дигәч, яңадан кабынганмын. Өнемдә дә, төшемдә дә мин сине эзләгәнмен. Син минем язмышым икән, үзем дә сизмәгәнмен. Өнемдә дә, төшемдә дә мин сине эзләгәнмен. Син минем язмышым икән, үзем дә сизмәгәнмен. Тормышны яратам диеп, мин сине яратканмын. Сүрелеп барган хисләрне кабаттан яңартканмын. Өнемдә дә, төшемдә дә мин сине эзләгәнмен. Син минем язмышым икән, үзем дә сизмәгәнмен. Өнемдә дә, төшемдә дә мин сине эзләгәнмен. Син минем язмышым икән, үзем дә сизмәгәнмен. Fani dünyada yaşayım Hıyalda yaşaganmen Gazaplı bәхеттен güne Bir niyin deşmegenmen Önümde de düşümde de min seni izlegenmen Sen benim yazmışım iken özümde sizmegenmen Önümde de düşümde de min seni izlegenmen Sen benim yazmışım iken özümde sizmegenmen Sen benim yazmışım iken özümde sizmegenmen Rüstem Batırşin Perm өлкәсе Сәхнәбез түрендә җырлы моңлы балачак җыр фестивалендә җиңү яулаган Биектау балалар иҗат йортыннан Афарин триосы алкышлап каршы алабыз.
Afarin. Afarin triyosuna afarin. Ay rahmet. Kızları da jitiz bir tanem ha. Bek zo'r rahmat do'stlar. Hurmatli tomoshabinlar, mana xatirlasangiz Taslima Nizami Karusel degan jir bilan tomoshabinlarga tanildi. Aның şiir yollarının avtori tanılgan şair Rashad Nizami, keyin Taslima Nizami o'zi ijod etgan edi. Mana bir yoshlikni esga tushirib, xotiralarini yangartib, sahnamiz turna yubillarimizni qavatdan chaqirib, shusha jirni tinglab ketaylik do'stlar. Alqishlab qarshi olamiz. Tataristonning ot qozongan artistkasi, yubillarimiz Taslima Nizami. Karusel, Karusel. Yapraklar eylene eylene, ufukta indi güz şeylene. Bizi gölgeneşe bulganda bulganda, güzlerim yazlarga eylene. Suyudan boşlarım eylene, eylene eylene eylene. Yazmışlar yazmışka beylene, durmuş bir karusel eylene. Suyudan boşlarım eylene, eylene eylene eylene. Yazmışlar yazmışka beylene, durmuş bir karusel eylene. Eylene eylene, şeşimiz şeşlerge beylene. Bizi kanatlı ışışta ışışta, karusel tılsımlı eylene. Suyudan boşlarım eylene, eylene eylene eylene. Yazmışlar yazmışka beylene, durmuş bir karusel eylene. Suyudan boşlarım eylene, eylene eylene eylene. Yazmışlar yazmışka beylene, durmuş bir karusel eylene. Koşa var dünya eylene, zarıgıp kütkenip sinmele. Eylene karusel eylene eylene, senin de kütkenin minmele. Suyudan boşlarım eylene, eylene eylene eylene. Yazmışlar yazmışka beylene, durmuş bir karusel eylene. Suyudan boşlarım eylene, eylene eylene eylene. Yazmışlar yazmışka beylene, durmuş bir karusel eylene. Yazmışlar yazmışka beylene, durmuş bir karusel eylene. Oy, turmushga marhamatың үшін rahmat bizga. Bizga rahmat kelgan için değil mi? Sizga da rahmat. Potom
Biz ana yaratıp bildik. Rahmat. Bizim muhabbet için. Anladım. Hatının da mındadır bit. Rahmet. Cukağına at kazan tuğu ikenler dedi. Buldu nık şoklamağız. Kuş didiresin. Biz rahmet sizge çiçekleriniz için, yaratkanınız için rahmet. Yaratalar teslime. Şimdi Riyana jırımda başkarıp ötesi kele. Bu jırıma rahatlanıp kuşulup jırlap oturğız. Yazmışlar oramları. Hem indi dostlar, talyançılarımızı da sahnemiz türüne çakırabız. Bir tuğan Muhammed Hanıflar gaylası Ayfsaf, Almir, Aybulat. Rahmeti karşılarız. Bir dolamay, jilde tınmay, aşıkma bağırkayım. Mehabbet özü yolun tabar, yalgışmaz yürekkayım. Yazmışlar oranlarla, ihtarmış buranları. Bir yılmayıp canım digeş basıla durganları. Yazmışlar oranlarla, ihtarmış buranları. Bir yılmayıp canım digeş basıla durganları. Eyde canım uğranlarda bir gelip karlar kerik. Kar buranların basılsın, iğe yılmayıp kerik. Yazmışlar uğranlarla, ihtarmış buranları. Bir yılmayıp canım digeş basıla durganları. Yazmışlar uğranlarla, ihtarmış buranları. Bir yılmayıp canım digeş basıla durganları. Karlar yağa, yağsın eyde, yazın erip biteğul. Bizning baxtli mizgillar şulay devam eteğul. Yazmışlar oranlarla, ihtarmış buranları. Bir yılmayıp canım digeş basıla durganları. Yazmışlar oranlarla, ihtarmış buranları. Bir yılmayıp canım digeş basıla durganları. Yazmışlar oranlarla, ihtarmış buranları. Bir yılmayıp canım digeş basıla durganları. Bir yılmayıp canım digeş basıla durganları. Teslime Nizami. Hem Muhammed Canıflar gaylası. Aysaf, Almir, Aybulat, Muhammed Canıflar alkışlar. Teslime Nizami'ye alkışlar. Hem tağında bir konağımızdan sahnemiz türüne çakırabız. Hürmetli uluslar, alkışlap karşılabız. Alina Şarifjanova, Tataristan'ın at kazangan artistkası. Bayram sahnesinin türünde. Alina Şarifjanova. Uzak izledim seni, gönlüm yollarımda. Dünyam yaktı durmuş yemli, dağırım sen barında. Her vakitte yüreğimde, uylarımda gel seniydin. Sen dağında kaderlere, hem bir yakın mima bilgen. Her vakitte yüreğimde, uylarımda gel seniydin. Sen dağında kaderlere, sen bir yakın mima bilgen.
Seni көргәннән соң гына үземне эзләп таптым йөрәктәге борчуларны сөю утына яктым һәр вакытта йөрәгемдә уйларымда гел син идең син тагында кадерлерәк һәм бик якын миңа бүген һәр вакытта йөрәгемдә уйларымда гел син идең син тагында кадерлерәк һәм бик якын миңа Яшәеш сулышта уртак Үзелеп яратканда Гомерлек бәхет булсын дип Телим таңын аратканда Һәр вакытта йөрәгемдә уйларымда гел син идең Син тагында кадерлерәк һәм бик якын миңа бүген һәр вакытта йөрәгемдә уйларымда гел син идең син тагында кадерлерәк һәм бик якын миңа бүген бик якын миңа Bu çiçekleri teslim apaga veririz. Ümitlenəsinmə Anlatdılar əllədisinmə Yuğaltıdan, savaşlardan tügər Anlattıdan qorxam min sinə Əsin ömür, əydə onu Dik üzününe Anlattırma Minde Anlatma Mine sine Әкірләді Хаман Авалардан ұшқан ақ балlar Әсін yaşa, yaşa yüreğimde Ak balalardan da ak bular Əsin anlat, elde orta olsan Yine onu dudan bırakamam Bir kızına dostum, bir kızına Anlattırma
Sağışlardan tügen Anlattıdan korkam minsinler Esin yaşa aşkaktır tavşalar Yüreğimde kaldın mehabbetten Esirimiz eyle unuta alsan Yine unuturum kurulkamam Gözüne dostum gözüne Anlatırma minde unutmam Esin anlat eyde unuta alsan Yine unuttudan bırakmam Dik üzerine dostum dik üzerine Anlattırma Minde unutma Dik üzerine dostum dik üzerine Anlattırma minde unutma Anlattırma Anlattırma Zor rahmet sizge. Bugün bizim ijad bayrami, mehabbat bayrami, şiir bayrami, g'umr bayrami do'stlar. Ninem bilen kala yıllarına uzıp giderler izge hatiralar hatır bokşasında yerdeler rahmet sizge köpme dostlar kelgan köpme şadlık şeşek beylemin 18'de Gönül şeşek ona Bugün minin Gönül bayrami 18'de Gönlüm şeşek ona Bugün minin Gönül bayrami Atına başıydı Dağını yağlar uzak giderler Ey tutarıp bağlaşağlarım Vakitke eminim şul iken Rahmet sizge Şeşek beylemin 18'de
etkilärime şunu üçün rahmet eýte Segizde havan yaş kala Havan yaş kala Tügenine Onur bayramı Татарстанның атқазанған артисткасы Алина Шарипжанова һәм юбилярыбыз Тәслимә Низами. Қадірлі тамашашылар, мен шу залны тұтырып келгеніңіз үшін бек зор рахмет. Менің жырларымны яратқаныңыз үшін рахмет, өзімні яратқаныңыз үшін рахмет. Һәм дә инде Құдай Тағала сезгә барыгызга да саулык берсен, иң мөһиме саулык. Балаларыгыздан игелек берсен. Һәм инде балаларга әти-әниләр җылысы тигезлек берсен Құдай Тағала, я Раббым бер Аллам. Һәм инде менә минем артист дусларыма, тугры дусларыма бик зур рәхмәт. Җәвит әфәнде, сезгә шушы кичәне матур итеп апарганыгыз өчен. Булар инде минем күптәнге гаилә дуслары, ышанычлы кешеләр. Һәм инде минем менә шушы күптәнге дусларым, 20 еллык дусларым, лысвылылар. Олар нинди генә бәйрәм булмасын, үзләренең исәпләренә кайтып җитәләр, һәм җырлап җигереп кайтып китәләр. Эштән кача-кача больничныйлар ала. Шундый ышанычлы кешеләр алар минем, молодцылар. Һәм инде мине бик яратканга кайталар алар. Чөнки минем менә бөтен Россия буйлап дусларым, рәхмәт аларга. Баянычлар, нинди матур җегетләр, Рафинат гомерлек дустым. Менә булсын, Алина миңа бүләк итеп алып килде. Алина мәйтән баянчыга түләргә акчам юк. Алина әйтә, үзем түлим, Тәслимә апа сиңа бүләк булыр диде. Менә анысын Алина алып килде. Рәхмәт Алинәгә. Һәм инде менә минем яшь егетләрем, җәмәгать бу җегет белән горурланам. Мин шушы Мухаев Илнар белән, исеме дә минем улымның исеме. Бу бит Япониядә беренче урын алып кайткан җегет, каратист җегетебез бит бу үзенең. Хәзер Казанда тора, Татарстанга кайтты, Лысвыдан тартып алдым мин аларны. Мәйтәм әле мин сезне бөтенегезне монда кайтарып бетерәм. Кадерле дуслар, һәм инде Алина, ул минем табышым. Мин аңа зур өметләр баглыйм. Менә бүген җырлады, бик күп матур җырчылар, җырларым, иштәлекләре матур, көйләре матур, Аллага шөкер. Сез аңа кулда чабып тормасыгыз, шулай бит. Шушы иҗат уңышларымны поддержать иткән өчен рәхмәт. Ул миңа көч биреп торды телефоннан. Тәслим апа, җиңәбез диде, булдырабыз диде. Рәхмәт сиңа, Алина. Бу инде безнең дөньяда бөтен дөнья буйлап җырлап йөрүче артистыбыз. Бик зур рәхмәт. Һәм инде сез бүген күрдегезме балаларны? Алар бит барсы да минем җырларымны җырлыйлар. Алар нинди илаһилык, сафлык белән җырлыйлар ул җырларны. Сезнең күңелләрегез сафланды бит аларны тыңлагач, шулай бит. Алар бит шуны нарасы карашлары белән сезгә карап, чын күңелдән теләкләр телиләр, бәхет телиләр. Җәмәгать, әйдәгез әле, менә шушы дөньяда шушы сафлык белән яшик, шушы изгелек белән яшик. Біз бүген шушы концертыбызда сезгә, күңелләрегезгә мәхәббәт нурлары бирдек, мәхәббәт нурлары тараттык. Бәхетле булыйк, бәхетле булыгыз. Амин. Тәслимә, бу алкышлар, бу чәчәкләр барысы да сиңа. Безне бүген бер сәхнәгә җыеп очраштырган өчен, тамашачыларыбызның күңелләренә үтеп кирлек итеп матур җырлар язган өчен, киләчәктә дә иҗат шишмәң саекмасын, әле
Иван белән яңа гына гаилә кырның мөхәббәт утында янып, мөхәббәт турында җырларыңны иҗат итеп тамашачыларны безне сөендереп яшәргә насип әйләсен. Тәслимә Низами! Исән сау булыйк, хөрмәтле тамашачылар. Киләчәктә дә күркәм матур очрашулар насип булсын. Шатлыклы мәшәкатьләрдә генә очрашырга язсын. Сәламәт булыгыз. Без сезне яратабыз. Тәслимә Низами бигрәк тә ярата. Татар Информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.